Келесі видеозмабыз Мамадыш районынан 15 яшьлек Ильяс Хакимов турында. Ул церебраль паралич белән авырый. Даими рәвештә кыйммәтле дәвалану кирәк. Чиратта 90 мең сумлык стоматология хезмәтләре тора. Хәзерге вакытта яшүсмернең тешләрен дәваларга кирәк. Бу максатлар өчен акча җыялар. Ильяска без бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Зубы сами знаете, какая это боль. Церебраль паралич авыруы Ильяс Хакимовның баш миенә зыян салган. 15 еллык кыска гына гомерендә ул инде 4 операция кичергән. Хәзер аның тешләре белән проблемалары килеп туган. Из-за налета образуются кариесы. Вот надо один зуб. Тешләрендә кариес авыруы ачыкланды. Бер теше тиешсез урында үскән. Ул нык булса да алдырырга кирәк. Тешләрен дәвалау 90 мең сумга төшә. Клиника Чаллыда урнашкан. Табиблар наркоз белән дәваларга тәкъдим итәләр. Бүгенге көндә Лилия социаль шелтәрләр аша 25 мең сум акча җыйган. Ә вакыт көтми. Лилия улының тешләре каты авырта башлар дип борчыла. Ильяс сөйләшми, үзен ничек тоюын билгеләү дә кыен. Мы, конечно, очень выкладывали большой труд. Сәламәтлеген ныгытуга зур хезмәт куйдык. Ильясны дәвалау авариядан соң машинаны торгызуга тиңнәр идем. Ул 9 яшьтә генә үрмәли башлады. Ильяс өйдә шөгыльләнүен дәвам итә, төрле уеннар уйный, әнисе кулына таянып мөстәкыйль йөрү алу мөмкинлегенә дә бик шатлана. Ильяска без бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Акчаны экранда күрсәтелгән реквизитлар аша күчерергә мөмкин. Чулпан Амири, Лилия Шәймәрданова, Фаил Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.